Соңлап килде безнең сөю, сул очрадың гомер юлында. Син никахлы ир һәм әти кеше, каян килеп кердең уйыма. Юк, мин кичерә алмам үз-үземне, тартып алсам кеше бәхетен. Гомрем буе битәрләнер җаным, сизәлмәсмен дөнья рәхәтен. Дәвам итә алмый очрашулар, яшерен генә сөю һәм назлар. Бар хисләрен ташып чыкканда да, бүтән килмәс алыма газапка. Яшәгез сез матур парлар булып, газиз балаларың хакына. Ничектә генә яратырмын, тап бидерми биргән антыма. Дәвам итә алмый очрашулар, яшерен генә сөю һәм назлар. Бар хисләрен ташып чыкканда да, бүтән килмәс алыма газапка. Дәвам итә алмый очрашулар, яшерен генә сөю һәм назлар. Бар хисләрен ташып чыкканда да, бүтән килмәс алыма газапка. Аңла зинһар минең хисләремне, аерылсак була яхшырак. Синең җылыңны мин тоймасам да, ерактагы сөю татлырак. Дәвам итә алмый очрашулар, яшерен генә сөю һәм назлар. Бар хисләрен ташып чыкканда да, бүтән килмәс алыма газапка. Дәвам итә алмый очрашулар, яшерен генә сөю һәм назлар. Бар хисләрен ташып чыкканда да, бүтән килмәс алыма газапка. Бик зур рәхмәт.